Мирқасым Госманов bir қашанда советша уйлаушы, советша фикер етуші ғалим, әдип болмады. Ол бет туған Қытайда, Шижанда, Лыжа мәктәбендә татарша ғилем алған. Бізде ғөмүмән тыйылған Ояз Исхақи, ул вакытта Галимҗан Ибраһимов, Кәрим Тинчурин кебек язучыларны өйрәнеп укып үскән ул. Күрәсең, әлеге язучылар аның фикере дөньяга карашы формалашуда, фикере формалашуда шактый җитди роль уйнагандыр дип уйлыйм. Зур тарихчы, галим булу өстенә Мирқасым ага ул әйткәнемчә безнең халкыбызның иң күренекле акыл ияләре, шагыйрьләрен гыйльми өйрәнеп, аларны әзерләп, бөтен фәнни аппаратын эшләп, аларга гыйльми популяр телдә сүз башлары язып, безнең халкыбызга тапшырды. Кыскасы, ул шәшелеп яткан биекләребезне дә бер йодрыкка туплап, әле әйтик, менә Хади Атласы яңа гына кайткан. Аны кайтаруда, шундый биек исемнәрне кайтарып, халкыбызга ирештерүдә ул искиткеч зур эшләр башкарган галим, әдип, остаз. Әдәбият һәм фән дөньясында берничә эшчәнлектә шөгыльләнгән шәхесләребез бар. Безнең хөрмәтле Мирқасым Госманов нәкъ менә шушындый шәхесләр җөмләсеннән. Ул үзенең талантын төрле юнәлешләргә багышлап гомер итте. Ул әлбәттә менә дигән тарихчы һәм ул әдәбият галиме буларак та бик күп саллы хезмәтләр калдырды. Менә мин хәтерлим, Мәдәни җомга атналык газетасын оештыргач, без авторлар исемлеген булдырдык һәм менә бу исемлектә Мирқасым Госманов беренчеләрдән буларак билгеләнеп куелган иде. Һәм без шушы газетаны аякка бастыру өлкәсендә Мирқасым Госмановның ярдәмен бик нык тойдык. Без аңа заказлар буенча мәкаләләр яздыра идек, чөнки ул әйткәнемчә тарихчы да, әдәбият галиме дә, язучы да. Һәм мин хәтерлим әле, ул безнең менә үткән гасыр, урта гасырлар шагыйрьләре турында менә дигән мәкаләләр язып алып килде. Мирқасым Госманов ике телдә дә бик мөкәммәл дәрәҗәдә хезмәтләр яза иде. Һәм әлбәттә иң беренче чиратта татарча, русча һәм чит телләрне дә яхшы белә иде. Һәм ул безнең фәнебезне үстерүдә, шул ук вакытта әдәбияткә дә өлеш чыгару җәһәтеннән зур хезмәтләр калдырды. Ул тарихчы гына түгел, ул язучы гына түгел, ул әдәбият галиме гына түгел, ул педагог та һәм үзенең бик өметле шәкертләрен ул үзенә алмашка әзерләде. Менә шуңа күрә минем әйтәсем килә, безнең татар дөньясында менә шушындый күп кырлы эшчәнлек алып барган шәхесләр байтак. Әмма ни кызганыч, хәзер андый кызыклы безнең шәхесләребез артуга бармый кебек тоела. Шуңа күрә менә яши аңлыйсың, Мирқасым Госманов кебек шәхесләр бик сагындыра. Мирқасым Госмановның зур галим икәнен һәрберебез белә. Ләкин аның язучы, әдиби икәнен кайчак танытып та җибәрәбез. 74 елда булса кирәк, 73-тәме
Сірлі балбал деген китабы шыққан еді. Мыса 2-ші басма, мыса 84-ші жылда нәшір етілген. Менә шул китапны оқып үстем мин. Һәм тарихка мәхәббәт уятуда әлеге китап бик зур роль уйнады. Аннан соң миңа Миркасым Усманов белән аралашу бәхете дә тиде. Ул беренче карашка бик җитди, кырыс булып күренсә дә, бик нечкә күңелле, юмор ярата торган, театр, поэзияны үз күрә торган һәм аңа ул шушы әдәбият өлкәләренә мөкиббән кеше буларак минем күңелемә кереп калды. Ул мине ничектер якын итә иде, университетта укыганда ук, аннан соң инде без шулай ук шактый аралаштык менә шу язучылар даирәсендә. Юмор дигәннән сөйлиләр инде менә без 80-нче еллар башлап бит инде ул дубленкалар, менә шу кайры туннарның бик модага кергән чагы, бик шәп тун белән университет бинасына кереп бара икән, бик шәп тун кигән Миркасым ага. Мөхәммәд Мәхди очраган, бераз кендәшеп булса кирәк, шун тиремесең бу дип тунын тотып карый икән инде. Котлы булсын, җылы тәнеңдә туссын дию урынына. Миркасым ага әйткән, әгәр дә шикләнсәң тешләп кара дигән. Теге акчаны тешләп карыйлар бит, шуны ул яисә ясалмамы дигән кебек. Аның соңгы мәкаләләреннән булса кирәк, чөнки ул 2010 елның апрелендә Татарстан яшьләрендә нәшер ителгән иде минем турымданың мәкаләсе дә бар. Һәм ул миңа әйтте инде, менә Ркаил 2 атна синең иҗатны өйрәнүгә 2 атна сарыф иттем дигән булды. Анысы дөресме юкмы? Ләкин ул аның җылы сүзләре һәрвакыт саклана. Һәм ул әле мине чакырып алды өенә. Татар тарихының 3-нче томы чыккан иде. Анда аның бик зур өлеше бар, ул аның фән редакторы. Һәм миңа махсус автограф язып, былай дейін, син бу бик кыйммәтле китап, синең акчаң җитмәс, шуңа күрә мин аны сиңа бүләк итәргә булдым дип, автографны язып бүләк итте. Һәм мин еш кына ул аның сүзләрен искә төшерәм, китапны еш кулга алам. Бу сүзләр мине һәрвакыт алган ди һәм бер терәк таяныч булып тора.